Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лия Селимҗанова. Бүгенге программада пычак белән һөҗүмгә йодрыклары белән җавап биргән низаг кеше үлеме белән тәмамланган. Тикшерү бара. Беренче, әмма соңгысы түгел. Лениногорск районында сәламәтлек саклау министры урынбасары катнашында яңа медицина объекты ачылды. Дуслар табарга һәм җылылык тоярга ярдәм итәләр. Хәйриячеләр балаларга мастер-класслар, уеннар һәм квадроцикллы бәйрәм оештырды. 29 майда Әлмәттә традицион алга бәхеткә исемле велопарад көтелә. Шул уңайдан иртәнге сәгать 8-дән 11-гә кадәр юллар ябылачак. Түшләр проспектыннан алып Радищев урамына кадәр Ленин урамында хәрәкәт шикләнәчәк. Шулай ук Җәлиллән алып Радищевка кадәр Белоглазов урамында ябык булачак. Гагарин урамыннан да машина белән чыгу мөмкин булмаячак. Бу көнне троллейбуслар Ленин урамын Шевченко урамы буйлап уратып йөрер. 2 А һәм 4 Аның тулы маршруты ЮВТ-24-ның рәсми сайтында урнаштырылган. Мәгълүмат белән танышу өчен экраннарда күргән QR-кодны төшереп алырга кирәк. Әлмәттә 41 яшьлек ир-ат әтисен үтерүдә шикләнелә. Фаҗига 23 май төнендә теркәлгән. Тикшерү версиясе буенча шикләнелүче һәм аның 61 яшьлек исерек әтисе арасында низаг туган. Ир-ат улына пычак белән беренче тапкыр чәнчи, ә соңгысы атасының башына йодрык белән суга, соңрак өстенә тактаргыта. Гаилә башлыгы алган җәрәхәтләрдән урында җан бирә, ә улын хастаханәгә озаталар. Тикшерүчеләр җинаять эше кузгаткан. Лениногорск районының Кузьминовка авылында шәхси торак йортта янгын чыккан. Яну турында хәбәрне 101 номер буенча хәбәр иткәннәр. Урынга килгән янгын сүндерүчеләр әйберләр һәм җиһазларның януын ачыклаган. 16 минуттан соң янгын сүндерелә. Фаҗига урынында ир-ат һәм хатын-кыз мәетләре табыла. Янгынның сәбәбе сүндерелмәгән тәмәке төпчегендә булырга мөмкин. Зәйдә республика программасы буенча хатын-кызлар консультациясе бинасында ремонт дәвам итә. Эш барышы белән безнең иҗат төркеме дә танышты. Быел Татарстанда сәламәтлек саклау милли проекты һәм 2 республика программасы буенча 65 хастаханә төзелә һәм 95 ремонтлана. 23 фельдшер-акушерлык пункты да төзеләчәк. Беренче звеноны камилләштерү программасы буенча Зәй район үзәк хастаханәсенең хатын-кызлар консультациясе бинасында ремонт бара. Аның мәйданы 280 квадрат метр тәшкил итә. Эшләр башкаруга 5 миллион 130 мең сум акча бүлеп бирелгән. Көн саен хатын-кызлар консультациясендә 130 лап хатын-кыз исәптә тора. Өстәвенә ул шәһәр генә түгел, район авылларында да хезмәт күрсәтә. Бина 30 ел элек төзелгән, шуңа күрә ремонтны җентекләп ясыйлар. Хәзерге вакытта демонтаж эшләре тәмамланып, инженерлык коммуникацияләр тулысынча алыштырылган. Күпчелек кабинетлар элекеге урынында калган. Холл өстәмә бина буларак хезмәт итәчәк. Хастаханәләрне заманча җиһазландыру моны таләп итә. Күп кенә диагностика җиһазлары да барлыкка килде. Бизәкләү эшләреннән соң хатын-кыз консультациясенә яңа җиһазлар кайтарылачак. Медицина җиһазлары белән консультация инде тәкъдим ителгән. Узган ел беренче звеноны камилләштерү программасын финанслауның гомуми күләме 2,15 миллиард сум тәшкил иткән. Болыда күренекле шагыйрь, язучы, прозаик, драматург Фәнис Яруллинның йорт музеенда төзекләндерү эшләре башланды. Биредә эшчеләр бина өчен һәм тышын яңарту белән мәшгуль. Айгөл Хөсәенова дәвам итә. Бүгенге көндә Кызылъяр авылында Фәнис Яруллин музеенда төзекләндерү эшләре алып барыла. Барлык эшләр дә грант акчасы кулланып башкарыла. Йорт музей Фәнис Яруллин әле үзе исән чакта 2010 елның 28 августында ишекләрен ача. Һәр йортның үз көе дигәндә йорт музейның да кайбер җитешсез яклары булган. Мәсәлән, бинаның салкын булуы. Күптән түгел йорт музей нефтче компанияның грантын ота. Бу вакыйга кайбер эшләрне башкарырга ярдәм итәчәге хезмәткәрләрне аеруча шатландыра. Безнең электроотопление иде. Ой сайын без түлидек 35-40 мең. Шуңа карамастан музей эше барыбер суык буладыр. Кунаклар килер алдыннан әлбәттә инде әле тагын өстәмә җылыткычлар куеп кына җылтадыр. Шуңа күрә ничек итеп эшләргә? Менә иң яхшысы идәннәрне җылыту. Музей йортны газ белән җылытуга тоташтырырга дип исәптә тотып торалар. Бүгенге көндә бинаның эчке һәм тышкы фундаменты ныгытыла. Бетон стяжка ясалып, җылы идән булдыру өчен әзерлек эшләре алып барыла. Барлык эшләрне подрядчы Акстрой оешмасының тәҗрибәле хезмәткәрләре башкара. Алга таба бүрәнә араларын ныгытып, декорацияләү эшләре дә тора. Эш башланыр алдыннан хезмәткәрләр булган җиһазларны зур кыйммәткә ия язучының шәхси әйберләрен балалар бакчасына күчерәләр. Кайбер әйберләр авыл советы бинасына урнаштырыла.
Музей йорт территориясен хезмәткәрләр һәрвакыт чиста, пөхтә, матур тота. Әлеге йорт әллә кайдан үзенә тартып тора. Фәнис абый, Нурсия апа, алар бик нык чәчәкләр ярата торган кешеләр. Аларның Казанда да, дачаларында гөл чәчәкләр генә дияргә дә була. Менә шуңа күрә безнең музейда ачылганнан бирле элекке эшләгән җитәкчеләр дә шундый матур итеп чәчәкләргә күмеп эшләдек бит инде. Менә әле дә тагын өстәмә чәчәкләр утырттык матур иттереп. Төзекләндерү эшләренә авыл халкы да шат. Дамия Гысамова бу күңелле яңалыкны шатланып кабул иткән. Әллә кайчан кирәк иде инде, бик күңелле булыр иде. Без анда гел кирип торабыз, киргә яратабыз, бөтен мәгълүматларны шуннан тагы алабыз, үзебездә булганнарын тагы китереп тә бирәбез әле музейга. Барлык төзекләндерү эшләрен июль аена тәмамларга ниятләп торалар. Айгөл Хөсәйнова, Артем Артемьев, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре. Леногорск районының Тимеш авылында фельдшер-акушерлык пункты ачылды. Бу Россиядә 2022 елда сәламәтлек саклау милли проекты буенча ачылган тәүге бина. Беренче звено нәкъ менә шул проект саларында камилләштерелә. Ачылу тантанасы ничек узды? Быел Татарстанда 49 медицина объектын яхшырту, ремонтлау төзү планлаштырыла. Татарстан сәламәтлек саклау министры урынбасары әйткәнчә, милли проектның төп бурычы халыкта беренчел сәламәтлек саклауга булган ышанычларны кире кайтару. Ул шулай ук Светлана Мишакинага рәхмәт белдерде. 40 ел инде ул авылдашларының сәламәтлеген күзәтеп тора. Элеккедә бина 79 елда ук төзелгән, эшләү өчен уңайлыклар да булмаган. Аерманы халыкта сизде. Диспансерлаштыру узу яки медицина ярдәме алу өчен авылда яшәүчеләр ерак аралар узмасын өчен Миназахия Галимова күптән яңа бина төзү үтенече белән чыккан. Яңа фельдшер-акушерлык пунктын ачу хукукын сәламәтлек саклау министры урынбасарына һәм Леногорск районы башлыгына тапшырдылар. Алар үз чиратында медицина пункты мөдирен һәм Миназахия апаны чакырдылар. Ачылу тантанасыннан соң Леногорскиның баш табибы Рим Әмиров яңа медицина объекты буенча экскурсия үткәрде. ФАП ачылу хөрмәтенә якында урнашкан скверда чыршылар утыртылды. WorldSkills чемпионатында Татарстан җыелма командасына Кишү мәктәбендә укучылар керде һәм ул көмеш медаль белән кайтты. Исламия Гатина ишекне картинага әйләндергә һәм телеккә ирешү усулларын беләм. Бүгенге һәм киләчәк җиңүләр турында киләсе сюжетта. Бер җиңүне яулауга ук киләсе ярышларга әзерләнә. Исламия Гатина WorldSkills чемпионатының көмеш медале иясе. Тик кыз кул кушырып утырырга җыймый. Ул өлкәннәр категориясенә юнәлеш алды. Ә узган ярышларда яшүсмерләр арасында маляр һәм декоратив эшләр буенча осталыгын күрсәтте. Татарстаннан килгән конкурсантлар йомаклау ярышларының 157 компетенциясендә көч сынашты. Исламияны әзерләү Әлмәт политехника техникумы өстәханәләрендә башланып китә. 16 яшьлек кызны дәресләрдән соң бирегә әнисе алып килгән. Кичке 7-гә кадәр ул буяган, тизләтелгән фреска һәм фристайл техникаларын камилләштергән. Һәр рәссамныкы кебек үк Исламия иҗатының да исеме бар. Бу Конек-Горбунок. Әкияттә ул Иван Царевичка ярдәм итә. Исламияның төп ярдәмчесе, остаз һәм эксперт Наталья Абакумова. Ул мондый нәтиҗәләргә ирешкән укытучысы өчен чын күңелдән шат. Липецк исемле каты фреска ясау кызның 6 сәгать вакытын алган. Пумала, валик һәм буяудан тыш эш вакытында мәҗбүри атрибут колакчыннар. Илһам табарга аңа классик композицияләр, рэп һәм хәтта популяр музыка ярдәм итә. Барыннан да ешрак ул пейзажлар һәм аниме ясый. Кайчандыр рәссам буларак хыялланмаганда, рәсемнәрне бар тик үзе өчен ясаган, кызны күбрәк бию рухландырган. Әмма бу мавыгыны соңрак җитди рәвештә рәсем ясау белән шөгыльләнә башлагач ташлыйм. Шулай итеп Исламия зур үрләр яулый башлый. Алга таба яшь чемпион политехника техникумына һәм сәнгать мәктәбенә керергә планлаштырам. Үз иҗатын кыз чын һөнәргә әйләндергән ниятлим. Әмма ничек әлегә төгәл белмим. Аның каравы ул гади ишектән чын картина ясый беләм. Кем белә, бәлки киләчәктә алар Исламия Гатина дигән танылган бренд астында чыгарлар. Әлмәттә инженерлык лицей укучылары өчен соңгы кыңгырау чыңлады. Яңа мәктәп беренче тапкыр 11 сыйныф укучыларын чыгара. 2020 елда аңа 860 бала кергән, ә быел инде 43 укучы мәктәп белән хушлаша. Беренче соңгы кыңгырау инженерлык лицейында 11 сыйныф укучылары өчен чыңлады. Белем йорты 2020 елда ачылган иде. Мәктәп директоры Зөлфия Таһирова өчен бәйрәм аеруча дулкынландыргыч. Әле 2 ел элек кенә яңа ачылган лицей язмышы өчен борчылган булса, бүген инде горурланып 11 А һәм 11 Б сыйныфларын чыгара. Чыгарылыш сыйныф укучыларын котларга район башлыгы Тимур Нугуманов та килгән иде. Ул үзенең мәктәп юлы турында сөйләде, өлкән сыйныф укучыларына киңәшләрен һәм җылы теләкләрен җиткерде. Талант – это от силы 50% успеха. Все остальное – это желание и умение. Вот до финала, до результата обычно доходят не самые талантливые, а самые упертые и самые уверенные в себе.
Шулай ук район башлыгы, лицей мөгаллимнәре Гүзәл Аслыхуҗина һәм Динара Нурсаитовага мактаулы грамоталар тапшырды. Укуда ирешкән уңышлары өчен мәктәпне тәмамлаган Рамазан Бариевны бүләкләделәр. Өлкән сыйныф укучылары өчен укытучылар һәм шәһәрнең иҗат коллективлары чыгыш ясады. Инженерлык лицейында күрсәтмә физика, химия, инженер графикасы кебек фәннәр өйрәнелә. 2020 елда мәктәпкә 860 бала укырга кергән, ә быел беренче тапкыр 43 укучы чыгарылды. Халыкара балаларны яклау көне алдыннан Игелек бүләк ит фонды Снежинки ял базасында хәйрия бәйрәме оештырды. Чарада мөмкинлекләре чикле балалар һәм аларның әти-әниләре катнашты. Үзенчәлекле нәниләр өчен иң мөһиме нәрсә? Квадроцикллар, мастер-класслар, уеннар барысы да балалар өчен генә. Игелек бүләк ит фонды дигәнәчләре белән бергә сәламәтлекләре булган мөмкинлекләре чикләнгән балалар өчен хәйрия бәйрәме оештырды. Оештыручылар мондый вакыйгалар балалар һәм аларның әти-әниләренә дуслар табарга һәм ышанычлы терәк тоярга ярдәм итә дип ышана. Мәсәлән, Даун синдромлы балалар бик нечкә күңелле. Светлана Алексеева мондый сабыйның әнисе. Кызның тискәре тойгылары бөтенләй юк ди. Һәр секунд саен кыз өчен мәхәббәт һәм кайгыртучанлык тою мөһим. Бәйрәмне мәгариф, балалар һәм яшьләр эшләре, физик культура буенча идарәләр оештырырга ярдәм иткән. Шәһәр эшмәкәрләре дә анда катнашты. Пекарнялар, кибетләр, рестораннар, Альметрика үзәгем, Радужка курчак театры, стоматология клиникалары, аниматорлар, футбол мәктәбе. Берсе дә читтә калмады. Халыкара балаларны яклау көненә фонд өйдә белем алучы балаларны котлаячак. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән телекомпаниянең рәсми сайтында таныша аласыз. Без һәр социаль челтәрдә хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезгә файдалы яллар, күңел тынычлыгы телим. Исән-сау булыгыз.